Илнең иң матур авылларының берсен Татарстанда сайлап алырга мөмкиннәр. Республикада Россиянең иң матур авыллары һәм шәһәрләре ассоциациясенең Идел буе 3-нче экспедициясе узды. Белгечләр югары статуска дәгъва кылучыларны сайлый. Кама Тамагы районыннан безнең репортаж. Лабаш тауы Идел буе төбәкләрендә Идел белән Шулман елгалары кушылган урындагы иң биек калкулыкларның берсе. Уникаль булуы, гүзәллеге белән үзенә җәлеп итә. Привести с чем-то сравнить и решили, что, наверное, лучше не сравнивать, потому что это действительно исключительное место. И сюда в любом случае стоит приехать. Россиянең иң матур авылы исеменә дәгъва итү өчен табигый үзенчәлекләр, авылның кызыклы тарихы, архитектурасы, аш-су традицияләре, төбәкнең гореф-гадәтләрен саклау мөһим. Җирле сыр заводы быел үз продукциясе белән Франциядә дәрәҗәле күргәзмәдә җиңүче булды. Кунакларга 11 сортның ничек әзерләнүе турында сөйләп күрсәттеләр. Танылган йөзем үстерүче Айрат Ялалетдинов биләмәсе дә якында гына. Әлегә йөзем өлгермәсә дә, плантацияләрнең масштабы таң калдыра. Шунда ук шәраб җитештерүне башлап җибәрергә ниятлиләр. Этнотуризм гомуми программада мәҗбүри шарт. Балташ авылына нигез салынуга инде 450 ел. Ә җирлек турында беренче истәлекләр Болгар ханлыгы заманыннан ук билгеле дип сөйли җирле мәчет имамы Нияз Вафин. 32 елга кадәр мәхәллә булган. Аны 90 еллар башында янә торгызганнар. 94 елда безнең бывший колхоз председателе янында шул үзбек тарашып йөрде, иң беренче районда тарашып салдыларны. Салдыртты инде җаллап читтән. Менә ул мәчет әйбәт кенә эшләп килә. Алланың биргәненә шөкер. Биредә җир астыннан күп чишмәләр ага. Барлык хуҗалыкларга диярлек чишмәләрдән су торбалары таштырылган. Чишмәләр аларны цекләндергән, чистарткан кешеләр исемнәре белән аталган. Районның икенче ягында атаклы Красновидово авылы. Аңа исемне Идел буйлап сәяхәте вакытында бөек патша Екатерина биргән. Авыл үзенең тарихи изен саклап калган. Җирле пекаренда яшь чагында ярдәмче булып, Максим Горький эшләгән. Бу турыда минем университетларым әсәрендә дә язган иде. Ә безнең заманда авыл Алмаз басы бәйрәме белән дан тота. Август аенда Горький музеена тирә-яктан кунаклар, фольклор коллективлары җыела. Кама тамагында карадылар, сыр заводын карадылар, виноградникны карадылар. Шул әйберләрне ашап карагач, әйттеләр бик яхшы. Экспертлар Мәскәү, Рязань, Самар өлкәләрендә Татарстанның берничә районында булырга өлгерде. Экспедиция июль башында тәмамланып йомгакласылар. Авыл туризмының яңа маршрутларын бәяләп, Россиянең иң матур авылы статусына чираттагы дәгъвачыларны ачыклыйлар. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кама Тамагы районы.